Milli реклама ясаучылар орта исемнәрдә татар сүзләрен куллану активлаша. Мондый алым табышны арттырырга сәләтлеме? Хайп артыннан куып, телнең үсешенә нинди йогынты ясый? Эфирда таянып тастапшыру студияда Алмаз Афиятов исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда төймәләр бар. Килешмәсәгез кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Татар рекламасы дигәндә, Данил, нәрсәне күз алдында тотабыз? Татар рекламасы дигәндә беренче чиратта татар телендә булган рекламадыр инде. Мен калсам, бу табышны арттырамы дип сүзне башладың. Мин уйлыйм, әгәр дә урынына караптыр. Мәсәлән, әгәр дә ниндидер үзәк каналларда урнаштырасың икән, аңлашыла ки, ул тамашачыларның бер өлешен аңламаячак, шулай бит. Хәтта Казанга трансляцияләсәң дә. Әмма мәсәлән, татар пабликларында яки ТНВ каналында мәсәлән реклама бирәсең икән, ничнән татарча белмәскә. Еш кына шулай була, мәсәлән, ниндидер бер Татарстан районында җитештерүче кешесе татар, бөтен кешеләре татар аудиториясе өчен ясалган, әмма русча була инде реклама. Менә анысы бөтенләй аңлашылмый торган хәл. Алар, Ясаучы кешеләр урыс булганга күрә шулай булып чыгар. Юк, татар дип әйтә, алар татар мөхитендә яши, татар мөхитендә эшли, ләкин ни өчендер бу табыш алу турында без әле алга таба сөйләшербез. Татар телендәге гомумән реклама күпме ләйсән бүген? Менә син тормышта ничегрәк очрашасың аның белән, шул ук масса күләм мәгълүмат чараларында булсынмы, ул урамда барганда күрәсеңме син аны? Менә татар теле һәм миллилек белән бәйле. Мен косол оз. Чөнки аудитория чагыштырмачы азрак һәм билгеле шул ук татар җитештерүчеләре күпмедер дәрәҗәдә аны урыс телендә ясый, чөнки алар киңрәк аудиторияга чыгу мөмкинлегенә ия була. Шуңа күрәдер дип уйлыйм. Һәрхәлдә миңа мәсәлән көндәлек тормышта теге милли ниндидер кием салым, я булмаса Кабан күле буена теге моторлап печән базарына чыкканда менә шушы продукциядан кала миңа ул бик сирәк очрый. Киңрәк аудиторияга чыгу дигәннән менә бер мисал бар. Мәсәлән, шул Илнур эшли торган оешма, сез бит инде хәзер Татарстаннан инде киңрәк даирәләргә чыктыгыз, хәзер башка регионнарда да эшлисез. Исемегез татар. Менә татар исемен кушып, инде киң аудиторияга эшләп буламы? Һәм ни өчен сез татар атамасын сайларга булдыгыз? Без инде шушы Татарстаныбызда туып үсеп, ничек инде бүтән телдә реклама ясау турында без уйлап та карамадык. Без иң беренче шушы үзебезнең җитештергән продукция Татарстан халкын сыйфатлы продукция белән тәэмин итү иде. Шуңа иң башта шушы үзебез татар халкына, Татарстан халкына сыйфатлы продукция җитештерү өчен уйлап чыгарылган татар телендә уйлап чыгардык без рекламаны. Татар телен белмәүчеләр килеп сорыймы, менә нәрсә сүзен аңлата, ул нинди мәгънәгә ия дип, һәм кызыксынармы гомумән, ни өчен нәкъ исемне сайлауны? Хәзер кысымларда бигрәк тә күп кызыксыналар, чөнки продукция сыйфатлы булгач, алар куллана башлагач, бөтен кешегә кызык, бөтен урыс тел, бөтен тел милләтләренә дә кызык, безнең исем каян килеп чыккан инде. Без инде аңлатабыз инде, елмаю менә халыкка сатып алучыга елмаю бүләк итүдән алынган сүз дип. Һәм татар аудиториясе дип әйтик, сез бар тик татар аудиториясе белән күп очракта эшлисез. Һәм ниндирәк фикерләр килә, менә шул ук инде без телне саклап калу дип әйтәбез. Нәкъ менә әлеге юнәлештә гомумән татар телендә реклама ясау авырмы, җиңелме бүген? Шуннан да инде без әйтергә кирәк, бөтен видеороликларны татар телендә генә эшлибез. Шулай да без ике телдә дә алып барырга тырышабыз. Ләкин инде шул очрак барбыр без беренче итеп татар телендә мәгълүматны бирергә тырышабыз. Әйтик, мәсәлән, без күптән түгел генә Камал Супергуд дигән бик шундый уңышлы ролик җибәрдек. Без инде әлбәттә моны үзебез генә уйлап тапмадык. Бу инде Рубин футбол командасыннан алынды. Һәм без инде әлеге роликны күргәннән соң бик нык илһамландык. Һәм инде үзебезнең театрыбызга яраклаштырып тамашачылар хозурына үзебезнең труппабызны шул рәвешле тәкъдим иттек. Һәм шуннан да менә әлеге роликны караганнан соң да тамашачылар безгә бик күп яздылар. Әлбәттә инде күбесе кызыксынды. Миңа калса, татар телендәге видеороликлар аша әлбәттә инде татар телен үстереп була, шулай ук татар теленә карата игътибарны арттырып була. Һәм бу мисалда да аңлашыла, шул ук мәсәлән бер хайпны эләктереп, сез инде үзегездә дә кулланасыздыр. Менә шушы хайп дигән төшенчәне куллану да ләйлә ничек бара ул татарларда дип әйтик. Кемдер бит инде шул ук менә Татарстанда туып үскәнгә дип әйтә. Һәр кешенең үз сәбәпләре. Кемдер әйтә, шул ук мин инде башка телдә бирә алмыйм, минем каным да, җаным да тарта әлеге татар атамаларына, татар рекламасына дип. Нәкъ менә ниндидер модага иярү дә күренешләре күзәтелмиме бүген? Күзәтелә әлбәттә. Татарская это модно дип язалар хәзер бөтен кеше күчә әкрен генә. Һәм мин сизәм, күп бизнесларда аларның өстә утырган кешеләре урыслар булса да,
алар татарча эшләргә тырышалар. Брендларын да әзрәк татарлаштыралар, орнаментларны урнаштыралар. Һәм менә мәсәлән безгә федераль яктардан кергән доставка, өйгә китә торган шундый продуктларны китә торган, ашамлыкларны китә торган компанияләр, алар барысы да монда татарча эшләде рекламаны. Әлбәттә, алар аны эшләмиләр урамда, алар эшләр таргетированный реклама белән. Һәм алар ничектер инде безнең социалистлар безне айыралар, булар урыслар, булар татарлар икән, һәм безгә күрсәтәләр татар телендәгесен. Әлбәттә, мин ул продукцияны яратып алачакмын. Алар мине хөрмәт итеп, минем өчен татарча эшләгәннәр икән, димәк мин аларны күбрәк яратачакмын. Ләкин шул ук вакытта кайберләре хаталана. Безгә кергәндә дөрес итеп кермиләр реклама белән. Соңгы менә проблема булды, ул бер интернет компаниясе белән ул Явыз Иванны куйды рекламага. Андый моменты булды. Алар уйлап бетермәгәннәр. Әлбәттә, ул кайдыр Мәскәүдә логик яктан аңлашыла. Явыз Иван булуы. Ә бездә Татарстанда булуы дөрес булмады булаларның. Чыннан да менә бер-ике атнадан соң алып ташладылар ул рекламаны. Миллекне куллану монда аңлашыла, кемдер брендны үстерә. Менә сезнең эшчәнлегегездә шагыламы бу исемне инде бирү һәм сезне нәкъ менә татар исемнәрен куллану нәрсә этәрде? Менә бит безнең бар физические лица, бу менә без үзебез бар юридические лица, күп кеше аңлап бетермәйдер аны. Шундый ук юридические лицаларга без исем кушабыз бит инде. И һәрбер предприниматель ул юрлицоның гомер буе эшләп или күп еллар эшләр дип уйлый бит инде. Шулай ук үзенең балага кушкан кебек, менә мин үземә килгәндә мин үземнең компанияларга татар исем куштым. Чөнки үзенең балага бит инде тоже рус исеме кушмыйсың бит инде, шулай бит. Шуңа миңа милләт дигән нәрсә, татар теле дигән нәрсә бик якын. Бу беренче причина. Икенчесе моның тагын рус сүзләре, англис сүзләре, алар уже заняты димсең. И татар сүзләреннән нидер исем табуы әле җиңелрәк. Бар бит инде компаниянең бер название исемле компания белән эшләп булмый, чөнки син рекламага вкладывать итәсең. Нидер продвижениегә, шуңа синең нидер оригинальность булырга тиеш. Һәм уңышсыз мисаллар турында сөйләшкән, ләсән, менә шунда да уңышсыз мисаллар күпме ул? Нәкъ менә без аңлыйбыз инде, миллекне төрле кеше төрлечә һәм үзенең файдасына кулланырга мөмкин, кемдер бары тик шул ук инде әйткәнебезчә, ниндидер соңгы үзгәрешләргә ияреп, анда үзе башка милләттән булып та татар телен кулланыйм әле мин монда. Мәсәлән, шул ук образларынан да, ичпишмак булсымы, түбәтәйм анда, шитеп куллануыма һәм аны урынсыз кулланган хәлләргә юлыкканың юкмы син? Андый мисаллар күп чынлыкта, һәм аларны аерым бер кейс итеп җыеп, хәтта дигән инде бер курста эшләп була менә татар өчен уңышсыз ясалган реклама. Әмма дә ләкин без берне онытабыз. Кайвакыт менә без үзебез эшләп чыгарган реклама ул хәтле эффектив булмый. Менә әйтеп торалар бит, мәсәлән, шул Камал театры Рубиннан соң менә эшкә тотына. Ни өчен? Чөнки Слуцкий менә шушы татар телендә җырлау, ул татарларга карата игътибарны меңләтә арттырды. Без бәлки үзебезне гафу итегез, үзебезнең татар егете җырласа, ул әле ул хәтле булмас. Ягъни ул менә шул ук аудиториядә калыр. Ә монда татарча менә шушы рекламаны миллионлаган кеше күрде һәм яңадан кызыксынып куйды. Мин мәсәлән үзем ия кайтышлы радио тыңлаганда, хәзер менә бер бик популяр җыр бар, мин авторын әйтә алмыйм. Мөгаен, төрләрдә мин яратам дигән сүзне җыр итеп кушканнар һәм менә дөньяның әллә ничә телендә җырлыйлар. Беренче мәртәбә мин аны ишеткәч, мин сине яратам дигән ишеткәч, мин ишетелде ахрысы. Яңадан икенче көне барам, яңадан җыр. Чынлап та һәм мин ул кешене яңадан шазамаша табып, мин кызыксына башладым. Ягъни менә минем телгә карата Ләйлә әйткәнчә, кемдер хөрмәт күрсәтә икән, мин аны эзләп табам һәм тыңлый башлыйм кызыксынып. Шуңа күрә мин монда теге 100% татарча гына кулланылган реклама, я булмаса татарлар гына үзебез өчен генә бикләнеп эшләү яклы түгел. Реклама ул бит зур массалар өчен эшләнә торган һәм аларның игътибарын җәлеп итү өчен эшләнә торган әйбер. Һәм моны дөрес аңларга кирәк. Ул сату алымы, ул күп аудитория җыю алымы. Шуңа күрә монда фақат аның хәтта кай вакыт менә шушы әгәр дә без шоулап алабыз икән, Явыз Иван образы кулланган, ләкин ул күпмедер дәрәҗәдә хәтта безне дә менә теге бер дулкында бер атна, ике атна буе шундый тотып торды, ягъни татар җәмәгатьчелеген инде ризасызлык белдерә. Димәк, безнең арабызда кемнәр барсың әле дигән менә шундый теге барлап алу мөмкинлеге дә туа. Без әле күп бит, без әле берән сәрән генә калмаган икән дип. Шуңа күрә моның хәтта кай вакыт уңай яклары да була. Монда популярлаштыру өчен Данил барлык алымнарында куллану кирәкме? Менә без инде тапшырулар берсенә шулай сөйләшкән идек, төрле чараларны кулланып, бездә хәтта талантлар үзләрен күрсәтеп бетерә алмый дип. Безгә татарга, мәсәлән, шул ук менә Слуцкий мисалына калганбыз икән инде. Аны дәвам иттереп, мәсәлән, шул ук популяр кешеләрне, ул бит әлеге мисалны, аннары шул ук мин беләм, инде илкүләм пабликларда татар телен өйрәнеп, анда комментарийларында укыган идем. Мин шуннан да һәр сүз нәрсә аңлата, ничегрәк язылган, анда күп очракта ул ниндер теге мәгънәсе түгел,
позитив комментарийлар да күп булды. Шул ук татар телен үстерүгә менә бит булдыралар икән дидем. Кайбер чакта әлбәттә кеше махсус эшләмәскә дә мөмкин менә. Нәкъ менә шундый вируслы роликларда алар алга чыга. Менә татар контентын алга этерү буенча синеңчә ниндидер киртәләр булырга тиешме безгә? Әллә без барлык менә шул ук чит ил рус мисаллары кулланган үрнәкләрне ала алабызмы? Мин уйлавымча, монда теге мәсьәләне төшенергә кирәк. Менә бар эшмәкәрләр дигән бер каста дип әйтик инде, эшмәкәрләр. Без алардан таләп итә алмыйбыз. Алар дәүләттән акча алып эшләми, бюджеттан акча алып эшләми. Алар нәрсә отышлы, шуны эшлиләр. Әмма дә ләкин минем күзаллавымча һәм күзәтүемчә, эшмәкәрләр алар бик ачык кешеләр. Ачык. Әгәр кирәк икән, алар каршы килмиләр сиңа. Мәсәлән, теге ниндидер меценатлык эшендә дә бер мулла абзый әйтә, менә мәчет төзелешенә ди, үзебезнең татарга керсәң әллә ничә әйбер ишетәсең ди. Рус кешесе миңа мәчет төзелешенә акча бирде ди, мәсәлән, бер мисал өчен. Монда да, мәсәлән, ул рус кешесе дә булырга мөмкин, ул оешманың җитәкчесе. Әгәр дә аңа аңлатучысы булса, ул аны рекламасында татарча эшләр. Һәм без әле гел реклама турында сөйләшәбез, ә монда бит әле киңрәк алырга мөмкин. Гомумән теге маркетинг һәм татарча хезмәт күрсәтү. Монда керә инде теге исемнәрне дә татарча, ценникларда язу. Мәсәлән, сатучыларның татарча сөйләшүе, бер генә русмы, татармы, бер генә директор да әйтмәячәк хезмәткәренә, безнең инструкция буенча син бар тик русча сөйләшергә тиеш дип. Алар татарча сөйләшәләр. Менә мин күзәтүемчә, мәсәлән, зур әйбер алганда күбрәк татарча сөйләшәләр. Нидер кибеттә иписет алганда түгел. Мәсәлән, машина алсаң, йорт җиһазы, мебель алсаң, менә әле кайтып әйтергә мөмкин сиңа нең. Шундый җайлы татар малае булды сатучысы дип әйтергә мөмкин. Аңлатты, сөйләштек, аңлаштык дип әйтергә мөмкин. Алырга мөмкин татарча сөйләшә. Бу плюс, моны плюс итеп кабул итәргә кирәк. Ул малайлар, алар безнең кебек татфак, журфак бетергән малайлар түгел. Алар я авыл малайлары, я Казан малайлары, теге әтиянисе белән әзме күпме ипи тузлык татарча сөйләшкән, алар тырышалар. Мин үземнең менә үзегез дә ишеткәнегез бардыр. Менә мебель кибетенә керсәң, тырышалар. Сөйләшергә тырыша. Ә менә табыш алу нинди телдә реклама ясауга бәйле икәнен без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянлык тапшыруы татар телендәге реклама турында сөйләшәбез. Монда инде фикерләр яңгыраган, инде менә татар телендәге рекламаны үстерү, аны алга этәрү дип. Табыш турында да бераз сөйләшеп алыйк. Менә Нур бәйлем икән, шуннан да нинди телдә бирү, сезнең бары тик татар телендә генә бирүне беләбез. Һәм ничек уйлыйсыз? Менә шул ук бары тик милли ниндидер үзенчәлекләргә басым ясау гына ул турыдан-туры рекламаның сыйфатына һәм шул исәптән кешеләрнең моны кабул итүенә бәйлеме? Безнең үзебезнең җәмәгать буенча карасак инде, безнең Аллага шөкер экономик күрсәткечләр елдан-ел арта. Әлбәттә без аңлыйбыз инде, татар рекламасы белән генә без тукталып карарга тиеш түгел икәнне. Чөнки бар аудитория шушы Татарстанда да бик күп төрле башка милләтләр яши. Шул хәзер без продукция белән Россиянең бик күп төбәкләренә чыктык. Без инде барыбер аңлыйбыз, татар теле рекламасы белән генә ярак китеп булмаячакмы. Тормышта сез менә шулай ук ниндирәк рекламалар карыйсыз дип әйтик, кемнәрне үрнәк итеп куясыз үзегезгә, һәм гомумән рекламага сезнең мөнәсәбәт нинди? Сез анда шулай ук телгә аерым басым ясыйсызмы? Юк, без телгә ясамыйбыз аерым басымлык, чөнки без төрле регионнарда эшлибез, ул Удмуртия, Мәскәү, шуңа анда дөрес аңламаска мөмкиннәр. Төрле теге безгә әйбәт кенә караучы кешеләр юк бит әле дигәндәй, андый гына түгел, тагын агрессив караучы кешеләр дә бар. Нинди национализм, анда мазар. Шуңа андый нәрсә юк. Но безнең татар институтын булуга, минем директор дигәндәй собственник татар булуга, татарларның довериесе зур. Чөнки мин монда мисал итеп әйтәс килән, ишек күп кеше аңламаска мөмкин. Менә без үзебезнең подъезддан кешене күрәбез монда, көнгә бер чыкканда Ильянда авыл кешесен күрәбез бер тапкыр. Без аңа исенаштык киттек күрешкән вакытта. Ә икенче шәһәрдә без аңа күрешсәк, без аңа сөйләшеп торабыз, ничектер якынлашабыз. Нидер доверие зуррак димсең, шундый татар кешеләреннән. Һәм моны да файдаланырга кирәктер. Ә менә шуннан да татар телен инде шул ук рекламада кулланганда гөлсә ниндидер шикләр бармы? Менә моны эшләргә ярый, ә моны эшләргә ярамый дигән. Бездә бит менталитет дигән төшенчә бар, тәрбия дигән, һәм менә бу күп төрле шикләүләр, алар шул ук реклама кысаларында да безне ниндидер шул ук киртәләр куярга мәҗбүр итмиме?
Менә дөресен генә әйткәндә, без бит инде сез дә әйтеп киттегез, татар театры, академия театры. Әлбәттә инде без милләтебез сагында торучы театр, шунлыктан инде әлбәттә үзебезнең мәдәниятебезгә туры килгән рекламаны гына халык тарафына бирергә тырышабыз. Әгәр дә инде без ниндидер ямьсез сүзләр кулланган, бәлки безнең мәдәниятебезгә туры килмәгән реклама бирсәк, миңа калса, тамашачылар да аңламас, һәм ничектер урынсыз булыр кебек. Ямсыз сүзләр генә түгел бит әле ул шикләр дигәндә, монда күп кенә, мәсәлән, кешелек мөнәсәбәтләре. Менә шул ук хайп дигәндә кемнәрдер барыбер менә бу кайсыдыр шикләрне узарга мәҗбүр. Һәм әгәр дә сез барысына матур, алда гел, ниндидер йомшак кына ясыз икән, аудиторияга бу дөресен әйтик кызык түгел. Һәм менә сез менә шул ук постларны куйганда, һәм менә моны язарга ярамый дигәнрәк фикерләр килмәдеме? Андый фикерләр килгәне юк. Без инде безнең бүлектә әйтик 3 кенә кеше, без инде беләбез нәрсә ярый, нәрсә безгә килешә, нәрсә инде юк. Ләкин без шулай да мөмкин кадәр иң актуаль яңалыкларны үзебез театр аркылы күрсәтергә тырышабыз. Ләкин инде сайлау һәм әзрәк шикләүләр бар. Татарда менә Ләйлә, ничек уйлыйсың, эчке цензор дигәндә төшенчә күренеш бармы? Охшаш исен кисә, рекламада бер кагыйдә бар. Өченчесен оттым, ул сугыш, взрыв, секс һәм тагын нинди элементы бар аның. Шул өчесе дә булса, синең рекламаны бүтән кеше рәхәтләнеп караячак. Һәм сез сизәсездер. Урыслар да, инглизләр дә алар шул подтекстларны әзрәк кенә кертеп баралар. Татарларга әлбәттә бу ценз, моны чыгарсаң, сине чәйнәп төкерәләр икенче көнне. Без әле кертә алмыйбыз. Ләкин телибез икән без, башында булса, теге Кан Орлсаннан алырга име, үзебезгә теге реклама өчен татарлар алдылар дип әйтсен өчен. Безгә ничектер, нәрсә уйлап табырга кирәк бу моментта. Моны кирәкме безгә ул Данил? Моңа ирешергә һәм моңа омтылырга кирәкме, әллә безнең татарның үзенең рекламасы булырга тиешме бу чиракта? Юк, мин уйлыйм, өлкәсенә караптыр. Театрда ул бер төрле кирпеч сатасың икән, икенче төрле май сатасың, өченче төрле анда йортлар төзисең, дүртенче төрле. Шуңа күрә мин уйлыйм, төрлечә булырга мөмкин. Әмма әлбәттә ниндидер менә теге милли үзенчәлекне күздә тотып эшләнергә тиеш бит. Менә сез мисал итеп китердегез, Явыз Иван белән эшләгән. Бер яктан бәлки аларның бу хатасы булгандыр, бәлки икенче яктан алар хайп эшләгәннәрдер махсус рәвештә моның белән. Алай да булырга мөмкин. Шуңа күрә монда вариантлар бик күп төрле. Сорау биргә аламы? Әйе. Дәйкегезгә. Менә мине бик смущает дим, сеңдә шундый реклама татар телен Москвада дию булем инде менә. Рус сүзләрен татарча акцент белән бик зур сөйлиләр рекламада. Ул мине бик ничектер принижение бит инде ул татарның, ничектер Москвада дип шутайм менә. Дөрес мандый нәрсә подача үтне. Системанда иберне гел теге әйтәм инде, булай эшләргә ярамый, бу дөрес түгел дип әйтәм үзем. Ләкин сорыйсың калганнардан, кемнәрдән, руслардан бик, ул бит юмор, бу кызык өчен генә эшләнгән, бер кеше сине үпкәләтәсе килми, ул син үзең үпкәлисең. Синең үпкәләүең ул синең үзенеке. Без сезне үпкәләтеп эшләсе килмәгән дип әйтәләр алар име. Шунысы кызык, димәк, мин качак уйлыйм. Бәлки мин чыннан да шундый үпкәләүчәндер. Монда бәлки шикләрне аңларга кирәктер, әйе. Татар ул гомумән бик үпкәләүчән. Ул яктан без бөтен нәрсәгә гарьләнәбез, без шундук теге безгә кемдер менә начарлык эшләргә тели дип шулай кабул итәбез. Әни өчен ул килә, тарихи яктан карабыз, һаман сайын кысылган сайын безнең күпмедер дәрәҗәдә 90 еллардан соң әз генә иреккә чыгып алдык һәм яңадан безне теге шунда ук кертеп баралар шикелле. Шуңа күрә бу нормаль әйбер. Безнең гарьләнү ул нормаль әйбер, ягъни ул бездә телебез өчен, динебез өчен ниндер теге начарлык эшләргә телләр, шуңа күрә без аны тизрәк саклап калырга тырышабыз кебек. Ягъни аны Башка милләтләрдә бар бит инде бу күренеш. Көлү бар ул, әйе. Менә бу сорауга җавап эзлибез икән без. Без бер мисалга карый алабыз, КВН ойыны бар үзәк каналда. Аңа ничә ел икән? Ярты гасыр бар инде аңа, шулай бит. Һәм ярты гасыр буе андагы милли командалар һәрберсе үзенең милләтеннән көлеп, матур гына көлеп дип әйтик инде, шуны фишка ясап булдырган уен инде ул. Анда азәрбайҗаннар азәрбайҗанлыклар, әрмәннәр әрмәнлектән, татарлар гел акцент белән сөйләштән да менә сезнең җавапка нитеп. Менә милли мәсьәләләр күтәрелде, әйе, һәм аннан бәлки көлләргә өйрәнергә кирәктер әле. Без шул дәрәҗәгә барып җитмәгәнбездер әле. Менә күп еллар Үзең көлсәң, име, ансы ярый. Менә миннән көлмәгез. Юк, менә Юк, милләт дигәндә бит не барыбыздан да көлү Без булды. сөйләшкәндә сөйләшмәйбез, инде татарны андый бөтенесе андый урынга күчереп булмый. Менә Удмуртия шәһәрендә Ижодагы күп еллар яшәдем. Анда мин истә түгел, ничектер Удмурт халкы үзенең акцент белән реклама подавать иткәнен, ничектер биргәнен, нишләптер. Может булгандыр андый хәлләр тоже.
истәтү грансы. Элнур, сез менә үзегез нәрсәләр, үзегезгә ниндидер киртәләр кую дигән күренеш бармы сездә? Юк, мин менә тыңлап тордым. Хәзер кеше любой милләт кешесе әзрәк үзеннән көлү дигән әйбердән читенсенергә кирәкми торгандар. Ул бит инде юмор әзрәк. Без инде татар, әлбәттә без гомер буе әби-бабайлар безне күп кенә рамкаларга куеп үстерде бит инде. Тегеләй ярамый, булай ярамый. Без шулай кирәк булгансы дөрес, мин бик дөрес тәрбия булган. Бизнеста менә Ләйлә әйткән 3 принципны куллана аласызмы сез үзегезнең эшчәнлегегездә? Әз генә теге русча әйтеп әйткәндә приграничныйрак кына үтеп китәргә була. Теге прям полный тутырып куллану ягында түгел без. Так аккуратно гына җайлап кулланырга кирәк. Ну, это двигатель реклама. Әйе, монда бит инде әгәр дә сез ике якны карарга кирәк. Сез милли үзенчәлекләрне саклап калырга җыенасызмы? Әле өч якында була инде үзегезнең товарны сатырга җыенасызмы? Әле инде ниндидер шикләрне, кысаларны билгеләргәме? Һәм менә монда ниндидер алтын урталыкны табу, нәкъ менә шул эшмәкәрләрнең инде зур уңышыдыр да. Киләчәктә менә бу шулай ук без инде һәрвакыт алга планнар корабыз дип әйтик. Менә 5 елдан булсымы, 10 елдан соңмы, ләсә ничек уйлыйсың? Татарларда реклама үсеше нинди хәлдә булачак? Яхшы хәлдә булачак. Татар гомергә сәүдә иткән. Ул һәр вакытта да үзенең товарын сата белгән һәм сата беләчәк. Миңа калса бу студиядагы ике егет менең ачык бер дәлиле. Алар үзләренең товарын сатыр өчен менә эшли. Шуңа күрә миңа калса татар үзенең тырышлыгы белән эшләп үз аудиториясына барып җитәр өчен ул төрле рекламаны кулланачак, әмма дә ләкин безнең эштәге кичкенә генә цензор ул барыбер утырып калачак. Менә шул ук татар телендәге контентны булдыруда һәм татар телендәге шул ук постларын дип әйтик, яңалыкларны, үзегезнең менә шул ук инде эшчәнлекне күрсәткән материалда дип әйтик, тәкъдим итүдә үзгәрешләр булырмы киләчәктә? Һәм ниндидер менә шул ук без әйткән кысалар, менә тапшыру дәвамында сөйләшкән шикләр, алар берәр кайчан бәлки бетерелер дә, килешәсезме? Мин уйлыйм, татар театр мисалында менә Ләйләдә санап үткән әлеге сыйфатлар булмастыр дип уйлыйм. Чөнки тагын бер кат әйтәм, бу урынлы түгел. Татар театры мисалы аңлашыла, менә башка юнәлешләрдә. Без хәзер мәдәниятне алмыйбыз, ул инде бөтенләй башка өлкә, монда әлбәттә инде буны күз алдына китерү мөмкин түгел. Башка юнәлешләрдә, менә сез инде әлеге эшчәнлекне өйрәнгән кеше буларак нәрсә әйтә аласыз? Миңа калса, татар халкының инде бай тарихы бар, һәм уларны киләчәк буыннарга да саклап җиткерергә тиеш. Һәм бер нинди замана шартларына да ереп, ниндидер ярамаган әйберләр татар кешесе аккаунтларында булырга тиеш түгелдер. Һәм тагын бер төп сорауга әле һаман да җавап бирмәдек. Менә Элнур, сез әйттек татар телендә генә дип. Әгәр дә башка телләрне кулланмыйсыз икән һәм алга таба да сез бары тик мин принципиаль рәвештә татар телендә үземнең продукциямны тәрәм дип эшчәнлек алып барасыз икән, бу сезнең шулай ук табышта чагылачакмы ничектер? Кабатлап әйтәм, татар теле, татар аудиториясын без инде җайлап, Аллага шөкер, яулап алып киләбез. Хәзер без башка тел, шул ук урыс телендә дә рекламалар бирә башларга планнар бар, Алла бирсә. Татар рекламасының менә бүгенге хәлен билгеләүдә, Данил, нәрсә таян тасылып тора? Мин уйлыйм, эшмәкәрләргә шундый киңәш, татар брендын, татар телле брендларны фишка итеп карарга иде. Мәсәлән, Татарстанга җитештерәсезме сез, яки читкә җитештерәсезме? Менә бар бит безнең мисал, мәсәлән, татар кибете бар, татар атамалы, ул теге шелтәреме, бездә дә бар ул, һәм Мәскәүдә дә матур гына эшләп килә. Аны ничек бар шулай, теге счастливый дип тәрҗемә итмәгәннәр бит, шулай бит. Ничек бар татарча шулай. Шуңа күрә аны гомумән уйлыйлардыр, менә татар бренды дип. Ягъни татар бренды белән, менә мәсәлән, сезгә дә чыгырга була, Россия күләменә һәм шуны бер фишка итеп карарга. Бер экзотик элемент итеп карарга бәлки. Ләйлә, синең фикер? Минемчә, чыннан да менә хәзер татар телен кертә башларга кирәк бөтен яктан да. Мин күрәм, ресторан бизнеслары кертә башладылар, атамаларын куялар татарча, ошамлык пешерәләр, ниндидер аңа исем кушалар татарча. Нәрсәгә? Чөнки кеше килә Татарстанга экзотика эзләп. Алар монда эзләр килә татарларны. Монда киләләр дә әйтер, "Здесь живут татары" дияләр. Урысларны үпкәләтеп монда яшәгән. Чөнки алар калган шәһәрләр, Мәскәү, Петербург, алар барыбер уйлар монда татарлар яши дип. Һәм монда татар сүзләрен күреп, алар чигенеп кайталар. Мин шундый икенче илдә булган кебек булып тоелаларга. Шуңа күрә моны кертә башладылар.
һәм бу күбрәк булар дип өмет итәм. Һәм бу уңышта бирәде. Ләйсән, чыннан да синең бәяң бу рекламаның хәзерге халәте турында һәм инде киләчәге турында без күпмедер сөйләшкән идек. Яшьләр үсә, социаль челтәрләр, интернет һәр вакытта да үзенең алгоритмнары белән яңара, шуңа күрә без телебезме, теләмибезме, без аңа ияреп яңарачакбыз, үсәчәкбез, һәм яңа калса татар рекламасының әле киләчәге бар, һәм ул зур. Дөрестән дә сыйфатлы реклама булдыру җиңелеш түгел, ләкин аны сез татар телендә эшләргә уйлагансыз икән, телне бузмыйча сыйфатлы итеп эшләгез дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.